ғасыр каналында Тояну нұқтасы тапшыру. Студияда Венера Айтова исәнмісіз. Хайырлы кеш, хөрмәтле кунаклар. Кеше біз сіздің білән тел чисталығы турында сөйләшә башлаган идек. Гаять зур тема, зур проблема һәм әйтергә кирәк бүгенге вазгыятьтә әлеге проблема актуальлыгы арта гына, көннән-көн арта. Беренче чиратта без радио, телевидение хезмәткәрләре, журналистлар хакында сөйләштек. Әле гади халыкның сөйләм теле турында да әйтеп узмадык бит, шулай бит. Узган тапшыруда без тамашачылар турында да әйтә башлаган идек. Рүзәл әфәнде, халык гадилекне ярата. Телевидениедән гади тел белән сөйләшмәсәң, кеше карамый. Чөнки заманча түгел, элек кеше эшлиләр, әле колхозча дип тәҗрибәгә мөмкиннәр, шулай бит. Гадирәк булган саен халык күбрәк ярата. Телевидение халыкны тәрбияләргә тиешме, әллә халыкта да зәвыкны үстерер вакыт килеп җиттеме? Менә бу бик әһәмиятле мәсьәлә кузгаттыгыз сез. Сезнең ниятегез изге әлбәттә. Тапшыруны халык карасын, аңа матур, сөйкемле булсын, әйбәт булсын өчен, менә димәк, халыкча сөйләшергә кирәк, гади булырга тиеш. Мин һич кенә дә килешә алмыйм. Халыкка тапшыру килешәсен, матур булсын өчен, аның теле урамча, халыкча гына булырга тиеш түгел. Башта аның эчтәлеге, аның теге зрительный ряд диләр, күрсәтү, ясау, төзелеше гомумән аның күбәнең тапшыруның сыйфатын күтәрә торган. Ә менә бу бик зыянлы фикер соңгы вакытларда. Менә минем кулда журналист Рамис Латыпов, татар матбугаты һәм әдәбиятындагы әдәби тел, татар теленең тормозы, котышкыч яшәгән нәрсә куйган менә монда. Без хәтта әлеге темага тапшырубызда да сөйләштек, аерым җыелышып, бик бәхәсле мәсьәлә. Минем фикеремчә дип яза ул, татарның әдәби тел дип атаганы ясалма рәвештә уйлап табылган, халыктан ерак, язучылар һәм журналистлар гына куллана торган нидер кирәкмәгән ясалма бер тел. Аннары дәвам итә. Минем фикерем шул, татар телен саклап калырга теләсәк, шушы ялгыш рәвештә әдәби тел куштырнаклары дип аталган ясалма телне юкка чыгарырга кирәк. Күпчелек татар кешесе сөйләшә торган гадәти тел инде ул әдәби тел. Шуны әдәби тел дип атарга кирәк. Бу минем бик начар тупассыз әйтәсем килми, ләкин ишендә кайный. Моны нормаль укыган, укымышлы, акыллы кеше булай әйтергә тиеш түгел һич кенә дә. Әдәби тел ул безнең барыбыз өчен дә уртак тел. Әгәр дә без теге халыкча дип сөйләм теле икенче нәрсә ул, әдәби тел дә була сөйләм теле, әдәби тел. Ләкин теге халыкча дигәндә гади сөйләм телен үрнәк итеп алсак, без әллә кая барып чыгачакбыз. Һәр районда, һәр авылда, регионнар, бөтен Казан татарлар бөтен Россиягә гына түгел, бөтен дөньяга таралган. Һәр урында үзенчәлеге бар. Баш-баштаклык монда. Тәртипсезлек булачак, бер-беребезне аңламаячакбыз. Шуның өчен әдәби тел формалашкан инде 20нче елларда ук. Китаплар укырга кирәк бераз гына. Тел фәне бар. Менә шунда язылганнан да әдәби тел нинди булырга тиеш? Сөйләм теле, аларның мөнәсәбәтләре, нисбәтләре бик зыянлы караш. Журналистика, радио, телевидение, газета, журналның теле әдәби тел булырга тиеш. Дөрес, анда теге кайбер килгән чакырылган кешеләрнең телендә була инде, аларны бит авызына сугып син була ялгыш әйтәсең дип булмый. Ләкин алып баручылар, оештыручыларның теле саф әдәби тел булырга тиеш. Югыйсә бер вакытта тәртип булмаячак. Килешмәү мөмкин. Халыкчан сүз әйтәм мин сезгә. Магазиннарга ботылар кайткан застёскалары блестяще дип сөйләшә халык. Без шушы телдә языйкмы? Шулай. Аны ияртеп барыр өчен без үзебез саф сөйләргә тиешбез. Кибетләргә име ботылар кайткан име каптырмалары яки анда аеллары ялтырап тора булырга тиеш. Без халыкка Рүзәл дөрес әйтә, мин яшелгә дә баштаймы? Бу бик куркыныч әйбер. Чөнки алай төшәргә ярамый. Менә булайрак менергә кирәк. Мин аның бер сәбәбен дә беләм шикелле, менә бу әдәби телдә әдәби тел диләр. Безгә бит инде кунаклар тапшыруга еш килә. 16 ел эшлибез, алар белән Аллага шөкер. Алар әйтәләр: "Эй, мин сөйли алмам инде, мин әдәби телне белмим шул." Бик еш яңгырый әле. Бу әдәби тел дигәннәре ул гомумән татар теле. Алар сөйләм телендә белми җәмәгать. Алар анысында белми. Ул әдәби тел дип яшеренә, ул үзенең татар телен белмәвеннән котылмакчы була шушылай. Аклана.
Монда хикмәт ул турыда түгел. Әгәр дә менә сез әйткәнчә біз шушы гади сөйләм телендә генә яза башласак, мин инде аның илгәрләрен күрә башладым. Менә яшь журналистларда ул еш күренә. Текстны тикшерәсең, карыйсың, әйме? Менә гади генә сүзләр, бик гади, элементар сөйләшү ниендә генә бара. Әдәби телнең берсе дә юк. Мәсәлән, бер мисал китерәм. Менә шулай әйтсәң дә була, булай әйтсәң дә була. Фәләнәрдә була. Ну, мөмкин дигән сүз бар бит. Мөмкин дигән сүзне безләр язын чыктыкмы? Инде ихтимал дигән сүзне бөтенләй оныттык. Мәслихәтләрне бөтенләй белүче дә юк. Мөмкинчелек диләр әле. Мөмкинчелек диләр. Мөмкин бит инде. Мөмкин була, мөмкинчелек нәрсә? Менә яшьләр арасында да хәзер без шәһәр телендә сөйләшәбез, заманча телдә сөйләшәбез. Шушының аша без үзебезнең чараларга да җәлеп итәбез, күп кенә яшьләрне дип ишетелә, шундый фикерләр ишетелә. Ничек кенә булмасын, менә радио, телевидение яңгыраган тел ул үрнәк. Барыбыз өчен дә үрнәк. Шуңа күрә һичшиксез дөрес булырга тиеш. Шуңа күрә каядыр теге урам, авыл халкы аңламас дип, ни дип һич кенә ул дәрәҗәгә төшәргә ярамый. Телебезнең нормасы бар, стандартлары бар, һәм шушы стандартларны безгә тутырга тиеш. Без тутырга тиешбез. Ул сүзлекләрдә чагыла, дәреслекләрдә чагыла, теркәлә, беркетелә. Беләсезме? Менә бу мәкаләне искә төшереп бик дөрес эшләде. Без ул басылып чыгу белән бирегә җыелып, ул турыда сөйләшкән идек. Ул үзе дә катнашты, аның күзенә карап сөйләдек. Әлбәттә, ул безне тулысынча аңлады, тәнкыйтебезне кабул итте дип уйламыйм. Ничектер ул үз фикерендә калды, ансы аның эше. Менә бүген дә кичәге язмасында да, чыгышында да ул әйтә. Сүзлекләр сүзлекләрнең кагаз вариантында булуы, ул сүзлекләрнең юк булуы ди. Электрон версиядә генә аныңча, заманча була, бар була. Ешынлап та аңа инде кичәдә җавап бирдек. Безнең менә Рабит әфәнде китергән мисалда бик уңышлы. Тел мөхите дигән сүзгә мин яңадан кайтам. Әлбәттә, тел мөхите дигәндә без үзебезнең татар теле мөхите турында гына сүз алып бармыйбыз. Бу очракта, бәлки үзебезнең яшәешебез, чолганышыбыз булган мөхит турында, ягъни рус теле мөхитендә яшибез. Һәм аның соңгы вакытларда басымы шул кадәр көчәйде. Безнең тарафтан да шушылай җитен керәми күрәсең, таләпчәнлек телне саклау өчен, халыкның теле матур, дөрес, үзебезчә булсын өчен, әлбәттә, һәрбер татар кешесе үзе көрәшергә тиеш. Тел сәламәтлеге өчен, дөреслеге өчен көрәшче булып әверелергә тиеш. Шуннан башка без бу мәсьәләне хәл итә алмыйбыз. Һәм сүзләребез, җөмләләребез рус телендәгечә калькалаштырып, аның сүзләре генә татарча, ләкин төзелеше, анда әйтергә теләгән мәгънә бүтән телдәгечә килеп чыга. Һәм көн сайын кабатлый торгач, шуны ишетә торгач, ул инде ниндидер бер кануни күренеш булып кабул ителә. Инде телне дөрес белгән кешеләрдә шуңа ияреп китәргә мөмкиннәр. Димәк, безгә менә бу матур, дөрес әдәби сөйләшүне мөмкин кадәр үзебезнең контролебездә тотарга тиешбез. Менә бигрәк тә театрлар. Бу өлкәдә безнең әле бик әйбәт менә шундый ярдәмчеләребез бар. Театрларда нигездә әдәби тел. Менә анда име халыкчан да ул. Һәм бер вакытта әдәби дә театр заллары алар татар телен саклап калуның, үстерүнең бик әһәмиятле бер аудиториясе дип саныйм мин. Шуннан да театрларның ролен бит әле без гомумән әйтмәдек. Театрлардагы хәлне безгә бүтән шушындый масса күләм информация чараларында да кулланырга кирәк. Рәхмәт, халык теле дидек. Тукай вакытында бит әдәбиятны бик яхшы укыганнар, халык укыган. Димәк, алар бер дәрәҗәдә булган әдәби тел белән халыкчан теллек. Менә шуңа ирешергә иде. Һәм еш кына Рабит абый чит илләрдә яшәүчеләрдә моны сизергә була. Шулай бит, хәтта яңа кергән сүзләргә дә әйтик, алар серф кылам дип сөйләшәләр, әйтик, Австралиядә шулай бит. Анонс иттем.
Шулай. Төркиядә шулай иде. Менә шушындай татарда, бездә яшәүче татарларда моны ишетмибез. Зөһрә, Мәсәлән, икенче ягына да игътибар итәр идем мен. Без инде билгеле үзебезнең лексик байлыктан мөмкин кадәр тулы дөрес файдаланырга тиеш. Бу аксиома. Ләкин икенче яктан менә соңгы вакытта халыкта артык татарчалаштыру күренеше дә бар. Ягъни теге рус алынмасыннан кайчам дип, гарәп алынмасын куллана башлыйлар. Рус алынмасы нигездә инде ул рус теле аша кергән, Европа телләрендә кулланылган теге яки бу фонетик үзгәрешләр белән шундый сүз була. Ләкин гарәп алынмасы гомумән кешегә аңлашылмый. Мәсәлән, Азатлык радиосы соңгы елларда инде кандидат сүзен намзат сүзе белән алыштырды. Кандидатны кем аңлый да, намзатны кем аңлый. Монда чагыштырып карага була менә. Шундай тайпылышлар бик күп. Аннары терминнарга килгәндә, әйтик, термин русча булмасын дип яки инглизчә булмасын дип, без шуңа якынрак торган сүзнең бер төсмерен генә биргән терминның мәгънә төсмерен генә биргән сүзне кулланырга омтылабыз. Татар сүзен. Һәм нәтиҗәдә без термин биргән тулысынча мәгънәне ачып бирә алмыйбыз, примитивлаштыру китә. Ягъни ул дөрес бу махсус өлкәдә ул татар сүзе тулысынча кирәкле мәгънәне ачып бетермәй. Монда шулай ук менә бу алынмадан качу дөрес түгел. Фикергезне куәтләп, әгәр дә без менә ул юнәлешкә таянсак, гел инде русча сүз кермәсен, халыкара сүз кермәсен дип тел әдәбиятле шундый хәлгә киләчәк. Adi халык менә монда аңлый алмый башлаячак. Монда сак булырга кирәк бик. Инде бөтен дөнья сөйләшә торган, куллана торган сүзләрендән тайпылырга, алардан котылырга тырышырга кирәкми. Күбалар менә компьютер мәсәлән. Яра санак дип уйлап чыга. Кем санак дип сөйләшә? Мәсәлән, компьютер бөтен дөнья сөйләшә. Кирәкме аны төрләндерергә хәзерге заманда? Башка хәтта революция, башка ниләр алар, бит алар интернациональ сүзләр, бөтен дөнья телләрендә бер төрле. Нигә махсус рәвештә аерылырга кирәгәннән? Менә бу уңайда минем дә бер күзәтү бар. Без инде күрәсең эталон булырга тиештер, сөйләүнең ялгыш бер сүз русча ычкындырсаң, бездән көлә башлыйлар. Нәрсәләр таләп итәләр. Мин әйтәм, алайса сез бик акыллы булсагыз, әйдәгез миңа тәрҗемә итегез запас дигән сүзне, посылканы тәрҗемә итегез, лифт дигән сүзне, мировой судья, мировой посредник, ухват һәм замечание дигән сүзләрне рәхим итегез, тәрҗемә итеп бирегез. Әлеге сүзләрнең тәрҗемәсен без белербез рекламадан соң, бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан Илдар абый кызык кына шундый сүзләрне безгә җиткерде. Тәрҗемәсен белү өчен. Шулай бит, тел чисталыгы хакында сөйләшәбез. Менә монда запас, посылка, лифт, мировой судья һәм башка ухват. Мин Инстаграмда запас. Әлбәттә, мая дигән сүз бар ниндидер. Ләкин менә Рүзәл абый әйткәнчә, кирәкме икән соң аны тәрҗемә итү? Бәлки ул кирәкмидер дә. Ул бит инде телгә кергән, урнашкан, татар теленең үз сүзе шикелле кулланыла да торгандыр. Я булмаса, мен замечание кисәтү ясады, диләр инде, алайтылар, ләкин барыбер мәгънәне биреп бетермәй бит әле замечание дигән. Аннан килеп мин менә бер генә күзәтү. Кисәтүне ничектер беләбез, менә запас. Шулай искәрмәк Атуса дигән әйбер бар әле. Атуса булай була, атуса тегеләй була. Менә бер күзәтү әйтәсем килә. Әтүсәсе дә бар әле. Әйе, ату булай булыр бит. Ату булай булыр. Бая әйткән фикерен үстерәсем килә. Ул әйткән менә халыкны нишләтергә соң, халык белән эшлә мәсьәләсе дигәндә менә ул фикер яңгырады да инде мин үзем фикеремне әйтим. Менә телевидение, матбугат теле үрнәк булып тора. Без үзебез дөрес сөйләшсәк, халык автомат рәвештә шуңа иярәчәктер дип уйлыйм. Чөнки менә хәзер инде гади халыкта Мәскәү асты дип сөйләшә башлады. Подмосковьены шулай тәрҗемә итәләр. Муллаларыбыз әллә нинди әкәмәт сүзләр сөйли. Берсе әйтә, гаиләдә, вәгазь вакытында сөйли, мәчеттә. Шәһидләр ди, шаһид дигән сүз. Алар бит аерыла, икесе ике мәгънә бирә. Икенчесе әйтә, гаиләдә ир тәрбиясе астында булалар ди. Астында кирәкме инде тәрбиясендә булга җитә бит. Менә рус теленең кире йогынтысы, шушы калька аша сөйләшү, чуар тел. Менә бу еш кына бит әле Рабит абый шундый сүзләр яңгырый хәтта сөйләшкән вакытта рус теле бай шул. Безнең татарда бөтен сүзгә дә менә әйбәт сүзе, күбәйбергә әйбәт сүз. Белмәгән кеше әйтә бу сүзне. Белмәгәндән килә. Ана теле ул бай бер очракларда урыс теленнән бай синонимлар. Менә сигезәр синоним рус телендә берәү. Ул ана телен белмәгән кеше. Мәсәлән, фин татарлары име телне үзләре эшкәртәләр. Менә бардык кичкенә генә малай машина турында сөйли инде, 5 яшьлек малай, бер машты. Рульны.
Көрдеңме? Соусны тузлык диләр. Тузлык. Бер мәсьәләсендә кагыйдә буларак әйтим әле, шулай да бераз гына үзеңнең белемен күрсәтергә кирәк бит инде. Бу шиксез бәхәс булырга мөмкин. Кайсы сүз дөрес, кайсысы хаклы, фәлән, аның кагыйдәсе бар. Тиешле, кирәкле фикерне, мәгънәне белдерерлек үз сүзең булганда, телнең чыганагы буенча, барлыкка килү буенча шит сүзләр алынмый. Белдерерлек сүз булганда һәм тагын шуңа өстәп инде шушы тел җирлегендә яңа сүз ясап булса, сүзләр ясала бит. Инде сүз юк икән, яңа сүз ясап булмый икән, ул чагында алынма сүзенә иркен аласың, аннан куркырга кирәкми. Алынма сүз телне бозмый. Менә телнең грамматикасын, структурасын, төзелешен бозу телне бетерә. Гарәп телендә, фарсы телендә 50-60% гарәп сүзләре бар. Фарсы сүзе яши, фарсы теле, иран теле яшәячәк. Корей телендә шулай ук 50-60%, 1%-на кадәр әйтә алмыйм. Бик күп Кытай сүзләре Корей теле яшәячәк тә. Ягъни ул алынма сүзләр кабул итү, ул табигый күренеш. Һәр телдә бер-берсеннән ала сүзләр. Бай рус телендә беләсезме күп алынма сүзләр анда. Авызына башланган сүзләрнең бер 5-10 сүзе генә русның үз сүзе. Барысы да алынма. Һәм башка. Бөтенләй сүз юк. Безнең сүзләрнең бердән аңа хәрефенә дә юк. Шуңа күрә ул алынма сүздән куркырга кирәкми, ләкин ул әлбәттә инде менә татарның үз сүзе була торып, рус сүзе куллансаң анда. Менә алынма сүзләр, дим, алынма сүзләр яки анда ясалма сүзләр татар теле кануннарына татарчалашырга тиеш. Ул әйтик, әгәр дә сүз, шит сүз үзенең кагыйдәсе белән татар теленә керсә, ул җимергеч корал. Ул шартлаткыч. Әгәр дә сүз татар теле тегермәнендә тартылып, вообще гупши. Менә ул татар, ул телне байыта. Безнең тел кагыйдәсенә буйсынган шит тел сүз, ул безнең телебезне байыта. Гупшим барыбер бит инде әле ул сөйләм теле. Әлбәттә, тапшыруда мин гупшим дип сөйләшсәм, иртәгә үк берәрсе миңа язып бирәчәк, шулай бит. Совсем сүзен шәпшиттегез. Орыс аңламаслык. Тиштегез ди. Тушны сүзләре булашынан да бик күп. Зөһрә, тагын бер генә теманы әйтимче. Менә бу телне бозу, телне гарипләндерү тартым категориясенә һөҗүм башланды. Тартым категориясын куллана белми яшьләр. Ул международный Казан аэропортында башлана. Анда диктор булай дип игълан итә. Казан халыкара аэропортында аэропортының А терминалда Төркиягә очучы самолетка утырту дәвам итә. Ниткән А терминал? А терминалында татар теленең Лапны кисә торган сүзләр. Кем тикшерәсең ана ул ниләрне? Тикшермиләр шуларны. Алар берни тикшермиләр. Шул сүзлекләр дә шул ук. Ә нишен шундый органны оештыру теләге белән үзегез чыкмыйсыз, Рабит абый? Менә сезнең кебек кешеләр, галимнәр җыелышып чыкса, мин уйлыйм, дәүләт хезмәткәрләре дә каршы килмәс иде. Чөнки анда күбесенчә гомумән татарча белмәгән кешеләр дә эшли бит әле. Аңламаучы кешеләр дә эшли. Буларны җыеп Татарстан яшьләре газетасында мин күздән зур мәкаләләр циклы бастырдым. Дәвамы булдымы соң? Шуңа бер нинди дә мөнәсәбәт булмады. Укымыйлар, кызыксынмыйлар. Бәлкем менә бүген безне карап торадыр тиешле кешеләр, бәлкем ишеттер. Нинди тәкъдимнәрегез бар? Менә чишү юллары. Проблеманы чишү юллары инде без менә шул турыда сөйләштек. Әлбәттә, һәрберебез бик тә җаваплы карарга тиеш. Менә шуннан башлана. Һәм инде әлбәттә менә бу бигрәк тә халыкка көндәлек барып җитә торган радио, телевидение тапшырулары, театрлардагы телләр, шулай бик газеталардагы телләр, китап телләре, алар инде барысы да чын мәгънәсендә халыкчан әдәби тел булырга тиеш. Менә шул үрнәк булырга тиеш. Аннан чынлап та менә бик урынлы сүз булды. Айнур Ахатович әйтеп тә алды, инде андый орган булды дип әйтеп шулай бит. Безгә шушы тел сагында торучы бер орган кирәк. Әлбәттә. Әйе, бер орган кирәк. Менә министрлар кабинеты каршындамы ул име бер
анда эшләүче махсус 2-3 кешедән торган, чын мәгънәсендә белгечләрдән торган бу орган, аларга мөрәҗәгать итсеннәр, күрсәтсеннәр. Ул бит Мен уйлыйм, бик күп башка органнарда, башка кешеләрдә бик сөенерләр иде әлеге органга, чөнки илмә такталарындагы без мохтажбыз хаталар. әлеге органга. Алар күрсәтмичә язмасыннар. Бу бер. Икенчедән, зуррак бер комиссия булырга тиеш. Менә шушы министрлар кабинеты эшли торган бу кешеләр име шушы комиссиягә буйсынып эш итәргә тиешләр. Менә биредә Рүзәл Абдуллаҗан улы бар, аның булуыннан файдаланып, ул чын мәгънәсендә телнең яңгырашы, дөрестлеге, сөйләшү культурасы турында гомер буе эшләде, язды, бик күп китаплары бар. Менә ул әлеге комиссиядә булырга тиеш. Менә шушындый бер һәм һәрберебез Сез моны комиссия формасында күрәсез. Мәктәптә түгел, институтта түгел, нәкъ комиссия формасында. Мәктәпләр инде әлбәттә үзләренең эшләрен эшләргә тиеш. Юк, нәфис сүз мәктәпләре турында сүз бара. Гомумән мәктәпләр генә түгел. Менә кабатлыйм, министрлар кабинетында, ягъни хөкүмәттә, аның карамагында, каршында диләр, мин карамагында яратам, каршында түгел, карамагында шуны. Менә тел секторы, тел бүлеге дип атырга, анда 5-10 инде, артык зур күп кирәкми. Шәйтеп әйтәм мин, белемле, телне яхшы белгән, менә монда булган, менә шушы егетләр кебегән ул. Bundan арасыннан бер-икесен дә барсында куярга була, шунда билгеләп. Хукуклары булган, вәкаләтләре булган, бер орган булырга тиеш, рәсми рәвештә, чөнки хөкүмәтнеке булса, аны инде тыңларга тиеш. Аның директива формасында һәм ул күзәтсен, карап контрольдә тотсын телне, матбугат телендә, радио, телевидение, башкаларында, урамдагы илме такталарында җитәкчелек итсен. Аның карамагында район башкарма комитетлары, шәһәр башкарма комитетлары, бөтен органнар була. Менә шушындай орган булмаса, һәм аны инде тагын аңа йөрәге авырткан премьер-министр, бездә инде ярый татарча белми, бик үкенечле хәл ул. Белмим, бәзрәк белә торганнар, бәлки белми дип беләм. Һәм президент ул контрольдә тотырга тиеш. Егетләр, сез әйдәгез әле. Нинди хәл бу? Нинди безобразие? Нинди хәл бу? Ничә булай? Сөйләмим. Нигә бозалар шул кадәр телне, аның йөрәге авыртырга тиеш күңеле. Һәм менә шушы органны эшләтергә аның тиешле хезмәт хакы булсын, һәм аннан таләп итсеннәр, аннан ул аның вәкаләтләре дә булсын. Рүзәл әфәнде, бүгенге тапшырудан соң ниндидер алга китешләр булса, тиешле кешеләр ишетсә, иншалла, әле тагын бер кат җыелышырбыз, моның турында сөйләшербез. Зөһрә, әлбәттә, мондай улпат шәхесләрбез булганда, күбесенчә аларны тыңлыйсы килә. Шулай да, менә бүгенге тормышка кайтсак, бүгенге көнгә кайтсак, менә сез көн саен тапшыру эшлисез. Көн саен тапшыру чыгарырга кирәк. Тиешләр бик күп яңгырады. Без аларны беләбез дә кебек бер яктан караганда. Шулай бит. Тормышка ашырылган вакытта ничек аны тормышка ашырырга бүген үк? Менә әле ул качан була әлеге орган? Бит сезгә тапшыруны бүген дә чыгарга кирәк, иртәгә дә чыгарга кирәк. Шул. Шуңа күрә әлеге дә баягы сүзлекләргә кайтып калам. Аны эшләүчеләр, аннан-моннан гына эшләмәсеннәр иде аны. Менә утырып, бөтенесен җәеп салып, әйдәгез әле җәмәгать бәлки булай итик, әйдәгез әле бөтенесен бер укмаш иттереп ясамыйк. Чөнки шуннан да менә татарлар тапшыруын эшләгәндә дә күп кенә әйтик синхрон дибез инде татар телевидение телендә күп кенә кешеләр татарлар русча сөйли. Аларны тәрҗемә итәргә кирәк. Тәрҗемә итәргә кирәк. Матур иттереп һәм тиз генә иттереп биреп, аңлаешлы итеп. Бу да бик зур авырлык. Шул ук эшмәкәр белән эш куар. Без көндә актарабыз сүзлекләрне. Бер көнебез үтми. Шуңа күрә миңа калса, иң башта бөтен эшне башларга кирәк сүзлекләрдән. Рәхмәт бик зур. Айнур әфәнде, сезгә сорауны бирәсем килә. Интернетта галимнәрнең ролен арттыру да ни дәрәҗәдә мөмкин хәл? Әлбәттә, бу замана таләбе. Бөтен фән өлкәсендә булган яңа продукцияны алар барсы да электрон версияда да китаплары чыга торсын, электрон версияда да интернетка куелырга тиеш, иркен кулланылышта, бигрәк тә дәүләт акчасына эшләнгәнлеге. Татар
теленең чисталыгын саклауда нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Телне өйрәнергә, җиренә җиткереп, һәм белергә. Аның өчен мәктәптә дә яхшырак укытырга тиешләр, вузларда, югары уку йортларында, һәм менә телне турыдан-туры кулланучылар бирәк тә мәгълүмат чаралары, радио, телевидение һәм матбугат, газет, журналларда телне яхшы белгән кешеләр эшләргә тиешләр. Үрнәк тел ул. Һәм шуңа карап халыкта тәрбияләнә. Бик зур тәрбияви әһәмияте. Уңай якка да тәрбияләнә, кискәр яктан да. Менә киләчәктә ничек итеп оештырасын мин аны әйтә алмыйм. Радио, телевидение, газета, журналы, дикторлар тел белән эш итә торган, нәфис сүз филармониядә бөтенесе ниндидер бер җыен булырга тиеш. Ниндидер бер җыен булырга тиеш. Хаталар турында, сүзлекләр турында да хаталар турында әйтик, Рүзәл сөйләсә, ялгыш сөйләү турында Фуат әфәнде сөйләсә, менә шулай итеп аерым темалар белән аларны колагына төшерергә кирәк. Бөтенесе дә тел белән эш итә торганнарны җыярга кирәк бер әйтгәндә фәннәр академиясендәме. Кайдадыр, мин белмим, бәлки актерлар йортындадыр. Зур зал булырга тиеш. Һәм һәрбер кеше әлеге тапшырудан соң уйланыр һәм үзеннән башлар дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Матур сөйләшик.